Ер йөзендәге иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз, карт атайыбыз Урал Шәрифиян улы Ишаринды матур юбилее 70 яшы менән кайнар котлайбыз. Күркәм гомер байрамы менән тәбрик итеп, ныклы һаулык, аяз күк йөзе теләйбез. Гаиләңә ныклы терәк булып, кадер-хөрмәткә төренеп, озын-озак яшәргә язһын. Урал Шәрифиян улы 1950 елдың 14 гыйнварында Деңгәүр авылында атаһы Шәрифиян, әсәһе Хәдирә Ишариндарның ишле гаиләһендә 4нче бала булып дөньяга килгән. 1967 елда 10 классты тамамлап Салават калаһына юл ала һәм унда машиналар төзү заводында рентгенолог булып эшләй башлай. 1968 елда әрме сафтарына алына. Хезмәт итеп кайтып, 1971 елда Күгәрсен районы Исем совхозында шофер булып эшләй башлай. 1974 елда Сайыр авылы һылыуы Ямалетдинова Әклимә Галимйән кызы менән өйләнешәләр һәм Стәрлетамакка күсеп китәләр. 1977 елда улдары Руслан туа. Әлеге көндә бер йиянгә, ике йиянсәргә ягымлы картатай, картәсәй булып Морак авылында бәхетле гомер кисерәләр улар. Кадерле кешебез, һиңә булган теләктәребезнең иң мөһиме һау, сәламәт бул. Кайгы хәсрәтһез, балаларыңдың, йиян-йиянсәрдәреңдең игелеген күреп, бәхетле гомер кисерергә Ходай насип итһен. Теләктәрдең теләйбез изгеләрен, шатлыктарның иң зурыһын, бәхеттәрдең көтмәгәндә генә килә торгандарын, нурлыһын, тормыш юлың балкып торһын, нурлы булһын күңелең, сәламәт бул, шатлык, бәхет менән бер кайгыһыз үтһен гомерең. Иң изге теләктәрен йырга кушып тапшыруыбызды үтенәләр тормыш иптәшегез Әклимә, улыгыз Руслан, киленегез Зилә, йиянегез Дамир, йиянсәрдәрегез Аделина һәм Амалия. Көчлесең дә тырышсаң да терелер кешем минем, таянышым